Газиз милләттәшләр, Татарстан халкы, татар дөньясы кичә килеп ирешкән кайгылы хәбәрдән барысы да зур югалту кичерүләре хакында безгә меңләгән телеграммалар килә, хатлар килә. Шалтыратулар бик күп. Дөньяга сибелеп яшәгән милләттәшләребез Татарстан халкының кайгысын, Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов улының зур кайгысын уртаклашалар. Телеграммалар бик күп илләрдән: Таҗикстан, Франция, Үзбәкстан, Казахстан, Киргизия, Азербайҗан, Украина, Австралия, Польша һәм башкалар. Татарлар бик күп илләрдә яшиләр. Шушы илләрнең барысыннан да шалтыратулар бик күп, телеграммалар бик күп килә. Әйе, республикабызның кайгысы бик зур. Республика халкының, президентыбызның олы кайгысын уртаклашкан хатлар, телеграммалар килә тора. Аларның бик күбесендә йөрәкләребез сыкрый. Сезнең зур югалту рухына дугаларыбызны укыйбыз дип әйтелә. Шуннан да Татарстан өчен, татар дөньясы өчен бу зур тетрәнү һәм югалту. Без бердәмлек белән рухыбызны ныгытабыз. Соңгы елларда бу аеруча сизелә. Шушы бердәмлекнең башында әлбәттә Татарстан җитәкче, Татарстанның президенты тора. Аның шәхси гаиләсенә килгән олы кайгы барыбызны да тетрәндерде. Без бу югалту белән ничектер күңелләребез килешмәй, чөнки аның шул хәтле милләтебез өчен тырышуын күреп, мондый авыр кайгы аңа килмәскә тиеш кебек иде. Ләкин дөнья аяусыз. Без бөтен татар дөньясы исеменнән, бөтен татар конгрессы исеменнән шушы фаҗигада якыннарын, туганнарын югалткан Татарстан халкының, Татарстан кешеләренең шушы фаҗигада Газиз улын югалткан Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановның авыр кайгысын уртаклашабыз. Ходай сезгә сабырлык бирсен. Алга таба яшәр өчен көч бирсен.